Татар халкының бай тарихы, әдәбияты, мәдәни җәүһәрләре бу журнал битләрендә яктыртылып барыла. Исәнмесез мөхтәрәм кунакларыбыз һәм Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тапшыруларын яратып караучы мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта безнең Мирас журналы журналистлары. Беренче катнашучыбыз безнең Мирас журналының баш мөхәррир урынбасары, язучы Фирдәвес Зариф. Икенче уенчыбыз безнең Мирас журналы мөхәррире шагыйрә Энҗе Хөсәенова. Һәм өченче уенчыбыз шулай ук безнең Мирас журналының җаваплы сәркатибе тарихчы галим Ленар Губайдуллин. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, әлбәттә инде башваткыч уенын башлап җибәргәнче, аның кагыйдәләре белән бераз гына танышып китәргә кирәк булачак. Менә шушы экраннарга безнең килеп чыгачак шакмаклар. Бу шакмакларга 22 сорауның җавабы яшерелгән. Әлбәттә инде сорауы миннән, җавабы сездән булачак. Һәрбер дөрес җавапка 1 балл тапшырыла. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч тапшыруы шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Инде уенның азагында иң күп балл җыйган уенчыбыз уенның җиңүчесе булып таныла, һәм әлбәттә бу уенчыбызга без инде супер уенны тәкъдим итәчәкбез. Супер уенда әгәр дә катнашып, сез инде супер сорауга матур иттереп, дөрес иттереп җавапты яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк, махсус бүләк автомобиль дә сезнеке булачак. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Беренче сорау өстән аска, икенче сан 3 хәрефтән торган сүз. Мәкалдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. Авыз күрке, телнең күрке нәрсә инҗе? Сүз әлбәттә. Җавабы дөрес, 1 балл сезнеке. Инҗе мәрҗәннәргә тиң булган сүзләрдән матур-матур җөмләләр төзисез, шигырьләр иҗат итәсез, әсәрләр язасыз. Гомумән безнең Мирас журналына килеп чыгу тарихы сезнең. Кайлардан килеп эләктегез бу журналга һәм ничә ел инде хезмәт куясыз? Мин үзем Әтнә районында Бакташ авылында туып үстем. Башлангыч белемне туган авылымда алганнан соң укуымны Сибат Хаким исемендәге Күлекиме урта мәктәбендә дәвам иттем. Аннан соң КФУның Татар теле бүлегендә укытучы һөнәрен үзләштердем. Һәм бүгенге көндә шунда ук филология юнәлешендә магистратурада читтән торып белем алам. Эшкә ничек килдем? Минем соңгы курсларда минем бик каты журналларда, газета журналларда эшләү теләге артты. Һәм шуннан соң инде үземне бу өлкәдә сынап карарга дигән уй башыма китереп сукты да, укуны бетергәннән соң менә шулай безнең Мирас журналына килеп кирдем. Ничә ел хезмәт итәсез инде? 11 ноябрьдә Ләбиберонның туган көне иде, как раз мин килгән көн. 1 ел булды. 1 ел булды. Менә каләм тибрәтә башлау кайчанрак башланды? Иң беренче шигырьләремне башлангыч сыйныфта укыганда иҗат итә башладым, аннан соң әкрен генә иҗат итеп килдем. Һәм КФУда укыганда әллүки иҗади түгәрәгенә йөрдем. Анда Халис апа белән инде мастер-класслар үттем дип әйтергә кирәк. Аның йогынтысы зур булды. Шуннан соң үзебезнең Әтнәдә күңел чыңы түгәрәк эшләп килә. Бу түгәрәкнең дә миңа иҗатымда үсәргә ярдәме бик зур булды. Ярый, яхшы, Ленар әфәнде. Мин Арча районының Яңа Кишет авылыннан Казан дәүләт университетының тарих һәм филология белгечлеге буенча тәмамладым. Инде курс эшләрен язганда мин вакытлы матбугат тарихын өйрәндем. Анда безнең элеккеге мөхтәрәм журналистлар, Галәскәр Камаллар, Сәгыйть Сөнчәләйләр, Габдулла Тукайлар, Шәриф Камаллар, Ганҗан Ибраһимовлар һәм башка шундый улпат әдипләрне журналист буларак өйрәндем. Һәм инде менә шушы кызыксыну, элеккеге журналистик мирас белән кызыксыну мине мөгаен менә шушы безнең Мирас журналына китергәндер дип уйлыйм мин. Журналда да шушы вакытлы матбугат тарихына бәйле махсус рубриканы дәвам итәм. Инде киләсе елга, Алла берсә, 10 ел була. Менә шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч тапшыруына да киләсе елга 10 ел була бит әле безнең. Шуңа күрә сезнең дә башваткыч тапшыруың да юбилей булып чыга. Фирдәвес әфәнде. Редакциягә килүем ул урау-урак юллар белән тормыш мәктәбе аша булды. Элеккеге Төньяк Нурлат, хәзерге Яшел Үзән районына кергән Күгеш авылында туып үстем мин. Туган авылымда Тукайча
Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авызның яме, суы тәмен беләм. Шуңа күрә сөям, җаным тәмен белән. Инде авылдан чыгып китүем инде ул соңрак булды. Күгеш 8 еллык Нурлат урта мәктәпләрен тәмамладым һәм Казанда профтехучилищеда һөнәри училище инде ул электр һәм газ белән эретеп ябыштыручы һөнәрне алып чыктым һәм шуннан соң әле Совет армиясына киткәнче пассажир автотранспорт предприятиесендә эшләп алдым. Армия хезмәтеннән кайткач шулай эшче һөнәр буенча Арксинтез производство берләшмәсенә урнаштым, электр һәм газ белән эретеп ябыштыручы булып. Шуннан соң инде Казан дәүләт университетының филология факультеты татар теле әдәбиятына бүлегенә читтән торып укырга кердем һәм кереш сессия узуга яшьлек романтикасы тәэсирендә Көнбатыш Себергә Кемер өлкәсенең Прокопск шәһәренә китеп, андагы Ворошилов исемендәге ташкүмер чыгару шахтасына җир асты тавышчысы булып урнаштым. Ул вакытта югары укыртында укыганнарга шундыйрак тәртип рекомендация бар иде. Син үз белгечлегең яки 3нче курстан башлап син үз белгечлегең яки төрдәш белгечлек буенча эшләргә тиеш идең. Шуңа күрә 2 ел эшләгәч, миңа яңадан Казанга әйләнеп кайтырга туры килде. Һәм мин башта ул вакыттагы партия өлкә комитетының нәшриятендә басмачы печатник булып эшләдем 2 ел һәм шуннан соң мине Татарстан Язучылар союзына Тукай клубы директор итеп чакырдылар. Язучылар берлегеннән ул вакыттагы Татарстан дәүләт телевидение һәм радио тапшырулар комитетына эшкә күчтем. Бу һич арттырусыз әйтүем, Татарстан радиосы минем өчен зур мәктәп, радио журналистика мәктәбе булды чын мәгънәсендә. Чөнки бу чорда Татарстан радиосында Наил Гиззатуллин, Варис Зиннатуллин, Разин Нуруллин, Зиннур Мансуров, Ахмед Рашитов, Усман Ахмаджанов, Камил Файзрахманов, Илза Губайдуллин, алар саны кисән бик күп. Күрә иң сөйнеше шул шөкер, аларның кайберләре әле бүгендә телевидение һәм радиода эшләүләрен дәвам итә. Татарстан радиосына эшкә килүем ул Захид Махмуди, ул күренекле прозаик, аның чакыру буенча булган иде. Аңа да мин бик рәхмәтле. Татарстан радиосында 5 ел эшләгәч, мине Мирас журналына чакырдылар. Ул вакытта әле яңа гына чыга башлаган бер төркем галимнәр, зиялы шәхесләр һәм шулай ук менә Әмирхан Ниники, Минтимер Шәймиев кебек зур шәхесләрнең фатихасы белән чыга башлаган беренче баш мөхәррире филология фәннәре докторы Флүн Мусин булган Мирас журналы иде ул. Анда мин 14 ел эшләдем. Шуннан соң миңа Шәһри Казан газетасына редакциясына күчеп алырга туры килде. Анда 6 ел артык хезмәт куйганнан соң инде 2 мәртәбә исемен үзгәрткән безнең Мирас журналына мин әйләнеп кайттым һәм инде яңадан бердә 5нче ел эшлим. Безнең Мирас журналында. Шуннан да менә сез әйтеп үткәнегезчә, шушы урау еллар сезне Мирас журналына алып китереп җиткергән, сезнең безнең тамашачыларыбызга, безнең укучыларыбызга тапшырыр мирасыгыз галәмәт тә зур булып чыга бит әле. Чираттагы сорауны яңгыратам. Сулдан оңга 5нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Мин сезгә сүзләр укырмын, сез дәвам итәрсез. Камыш, корыш, алтын, каурый каләм, инҗе, әлбәттә, бәллүр каләм. Һәм бу балны да без сезгә тапшырабыз. Журналистларның бәллүр каләм бәйгесе бар. Сезнең журналда бу мәртәбәле бүләк иясе. Нинди сәхифәләргә бай сезнең журналыгыз? Зур мирасның бер өлеше тарихи мирас, инде аның бер өлешен без әдәби мирас итеп аерып чыгарабыз. Инде тарихи мирас дигәндә без дөньяда яшәүче халкыбызның, сибелеп яшәүче халкыбызның, татар халкының мирасына, аның үткән юлына, тарихына мөрәҗәгать итәбез. Инде әдәби мирас дигәндә без аның сүз байлыгына, сүз җәүһәрләренә игътибар итәбез. Һәм инде әлбәттә сәнгати мирас дигән
махсус рубрикада бар. Монда инде без үзебезнең сәнгать әһелләренең тормыш юлларына багышланган мәкаләләрне бастырабыз. Артистларның, сәнгать әһелләренең, рәссамнарның һәм башкаларның. Шулай ук дөньяда сүзем калыр рубрикасы да бар. Монда без күренекле әдипләребезнең гыйбарәләрен биреп барабыз. Аннан соң Шаян мирас рубрикасы бар. Шаян мирас рубрикасын безнең Ләбип Лерон алып бара. Анда шулай күренекле әдипләребез белән бәйле кызыклы вакыйгалар, хәлләр бәян ителә. Мен Ленар белән инҗегә генә өстәп әйтеп куюм. Безнең мирас журналы ул халкыбызның 1000 елдан артык тарихын, татарлар турында беренче мәгълүмат 1000 ярым ел элекке Кытай чыгынакларында ук телгә алына. Борынгы бабаларыбыз тарихынан башлап, Алтын Урда чоры, Казан ханлыгы чоры, шул урта гасырлар дип әйтгәндә, шуннан соң 17, 18, 19, 20 гасырларны һәм бүгенге көннәргә килеп җитеп, инде безнең татар гаме дигән сәхифә белән инде без бүгенге чорга күчәбез. Һәм ул гадәти мирас кына түгел, ул безнең инде милләтебез, телебез, республикабыз язмышы белән бәйле мирас дип әйтик. Менә шушының чаклы теге сәхифәләр турында сөйләгәннән соң минем инде бу журналларны кулга тотып бер кат укып та карыйсым килеп китте. Фирдәүс әфәнде, сезнең китапларыгыз күрүемчә бер өлеше теге монда андый максат куелмады, теге бүтән китапларны күрсәтү дигән. Монда аларның бер өлеше дип әйтик. Бер өлеше. Балалар өчен чыккан китаплар һәм өлкәннәр өчен. Ничә китабыгыз чыкты? Булай минем 6 китабым чыкты, 7-нчесенә әзерләп тапшырасы бар. Алла бирса, якын киләчәктә 7нче китапны безне кулларга тотып, битләрен ачып укырга насыйп булсын. Амин. Чөнки менә бу китапны мин Яңа Гасыр телевизор рәхмәтле чыгуга килеп төшереп, шушы китап турында мәгълүмат биргәннәре һәм халыкка беренче булып танытучы Татарстан, Яңа Гасыр телевидениесе. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Яхшы, рәхмәт сезгә бу күчтәнеш сәнгать килгәнегез өчен. Энҗе туташ, сезнең күчтәнешләр белән дә танышыйк әле. Минем әлегә үземнең басылып чыккан китабым юк. Мин сезгә бүләк итеп, Әтнә төбәге шагыйрьләренең күмәк җыентыгын алып килдем. Әлеге җыентыкның төзүчесе шагыйрә Гүлсә Батталова, инде киреш сүз язучысы безнең баш мөхәрриребез Ләбип Лерон. Безнең редакциябезнең кабатланмас инҗибертек дип әйтергә яратабыз. Исеменә туры килгән. Бик искиткеч тинак, бик тырыш уңган булган кызыбыз, гомумән куллан килмәгән эше юк. Һәм бик талантлы шагыйрәдә һәм мисал рәвешендә генә шуны әйтеп үтәм. Иделем Акчарлагы яшь язучылар бәйгесендә катнашып, ул поэзия номинациясендә 2 мәртәбә рәттән беренче урынны алды. Һәм сәләткә, шулай ук сәләткә нур булган йолдызлар бәйгесендә дә ул җиңүче исемне ия булды. Монда бары тик алкышлап кына куярга кирәк, мөхтәрәм тамашачылар. Яхшы, Ленар әфәнде. Мин монда минем һәм Рамил Миннуллин һәм Диләрә Гыймрановның белән авторлашта чыккан китапны алып килдем. Ул Ризаэттин Фәхретдиннең Каври өстендә калган исем бетмәс гомер дип атала. Бу инде безнең атаклы мәгърифәтче, журналист, инде ул заманда Шура журналын чыгарган кеше, дин галиме, тарихчы Ризаэттин Фәхретдингә багышланган китап. Һәм әлбәттә менә монда бик матур гына бер каса дип әйтик соң инде. Касәне дә шулай ук сезгә бүләк итеп бирәбез. Монда инде күрүегезчә безнең мираска 30 ел дип язылган. Димәк инде безнең үзебезнең журнал яшь егетләрчә булса да, аның инде кулачлаган мәйданы, яктырткан тарихы шактый киң һәм тирән. Баш ватышка бүләк дип язылган, сезгә махсус эшләнгән. Менә шу китапларны һәм менә шу журналларның инде монда төрле саннарын сезгә бүләк итәбез. Башваткыч тапшыру әлбәттә бу күчтәнәчләрнең барысын да кабул итеп ала да, һәрбер уенчыга әлбәттә берәр бал тапшыра. Уеныбыз алга таба дәвам итә. Чираттагы сорау өстән аска. Беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Бу шәхеснең исеме кирәк. Башваткыч тапшыруында катнашкан язучы, журналист. Ләбип Лерон. Әлбәттә, Ләбип Лерон. Һәм бер бал сезнеке. Хәтерләсәгез, ул машинада отты. Машина аткан иң беренче кеше ул сезнең җитәкчегез Ләбип Лерон. Ләбип әфәнде бүген безнең тапшыруга кунак буларак та килде. Журналының баш мөхәррире, шагыйрь, прозаик, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Шәйхиман Нур Абдулалиш Муса Җәлил исемендәге премиялар лауреаты Ләбип Лерон улы Леронов. Көчле алкышлар сезгә.
Ondan 10 yıl ellik mende машина atқан вакытта шушы башваткыч тапшыруында менә шушы кызларыбыз, җегетләребез кебек бик дулкынланып торган идем. Минем бәхеткә дип әйтик, минем бәхеттәндерме? Мин ул вакытта машина элеккән иде. Мин инде үземнең хезмәткәрләргә бәлки бу машина эләкмәс микән дип өметләнеп торам тагын 10 елдан соң. Безнең мирас инде шулай ук менә 30 ел яши дип әйтик инде. Чыгып килә, халыкка тарала. Аның тарихы бик киң кырлы, зур, бай тарихы бар. Аның башында Әмирхан Еникиләр, Мөхәммәд Мәхдиевләр, Миркасим Усмановлар тора. Фүлүм Мусинаның беренче баш мөхәррире. Менә шуларны истә тотып инде без алардан онытмаска тырышабыз һәм әлбәттә халкыбызның мирасын барлап, менә шушы безнең мирас журналында халыкка ирештерергә тырышабыз инде. Менә мин инде мендәр күтәреп килдем, анда безнең мирасның логотипы һәм анда 30 яшь дип язылган башваткычка безнең бер бүләгебез булсын. Истәлек Рәхмәт, Ләбиб абый. Мендәр итеп бирәбез. Монда инде үземнең килгән бош кулга килмим дип инде, менә шушындый үземнең китапларны да бүләк итәм. Шушы матур күчтәнәшләр өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, үзегә рәхмәт. Бай мирасны халагалар, халыкның инде вәкилләре дә бай булырга тиеш, якты күңелле булырга тиеш, әхлак яктан, бар яктан да камил булырга тиеш. Шуңа күрә инде мин халкыма иң беренче чиратта уңышлар телим, киләчәге якты булсын дип телим, телебез исән сау булсын, мирасыбыз бай чынлап та. Безнең инде менә җегетләребезгә, кызларыбызга минем birden bir uğraşım. Kaysa sizin de biz süyüneşek biz. Sizge minnet uğraşlar. Davay uğraşlar. Тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Шираттагы сорауны яңгыратам. Сулдан уңга 10-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз. Бу сүзне хафиз сүзенә барып тоташа дигән фаразлар бар. Галим, мәгърифәтле, белемле, укый яза белүче, китап укучы мәгънәләренә ия. Абыстай дигән сүз бар бит инде. Абыстай дигән сүздә ничектер бу сүзгә якын, Ленар әфәнде? Абыс. Абыс, җавап дөрес һәм бу бал сезгә. Менә безнең татар халкының укымышлы ир егетләре күп булган, мәгърифәтчеләре булган, язучылары булган. Менә мин үзем дә инде безнең мираста эшләгән шушы мәгърифәтчеләрнең иҗатын пропагандалау белән, аны хәзерге укучыга җиткерү белән шөгыльләнәм. Менә шушы китаптан, шул нисбәттән, менә шушы Ризаетдин Фәхретдиннең китабыннан бер-ике гыйбарәне укып китәсем килә. Рәхим итегез. Сәүдә мәйданында көчсез калуларга бер сәбәп эшке эш тәртибе һәм идарәсе булмау. Ягъни менә галимнең, мәгърифәтченең моннан 100 ел әйткән сүзләре хәзерге сәүдәгәрләр өчен дә актуаль. Güzelliği bilen maqtanışı xатын güzel түгел, belki tərbiyəli xатын güzeldir. Bəhit, гаиләсе içində rəxət ömür itüdən ibarət bulub, гаилә içində rəxət күрмәгән bir kişi, гаиләсе тышында rəxətni күрмәс. Күп наданга иярүгә караганда, аз галимгә иярү яхшырак. Килешәбез. Без инде менә әдәби мирас турында язабыз бит инде. Әхлак белән әдәбият бергә булырлар. Бер кавымның әдәбияты нинди рәвештә булса, әхлагы да шул рәвештә булыр. Ризаетдин Фәхретдин бик уста тәрбияче, гаиләдә үрнәк әти, бабай булган кеше. Һәм инде аны гаилә турында, ират һәм хатын кыз турында әйткән гыйбарәләре бик күп. Һәм шуларның берсе? Шуларның берсе. Тәрбиясе булмаган җирдә уңдырышлы ашлык җитешмәгән кебек, тиешле тәрбия бирелмәгән җирдә гүзәл кеше җитешмәс. Әйе, шуннан да әгәр дә без гүзәл кеше булыйк дисәк, иң мөһиме гаилә тәрбиясенә игътибар итәргә кирәк. Һәм инде әлбәттә, менә шушы матур гыйбарәләрне безгә яңгыратканыгыз өчен Ленар әфәнде сезгә бер бал тапшырып үтик әле. Уйрыбыз алга таба дәвам итәм. Шираттагы сорау сулдан уңга 7-нче сан 3 хәреф Нәқи Исәнбәттән. Монда бер сүз чыгып калган. Нәрсә дигән дәрья бар. Дәрья төбендә мәрҗән бар. Тел дигән дәрья бар. Дәрья төбендә мәрҗән бар. Дөрес җавабы һәм бер бал сезнеке кабаттан.
2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Менә бу эшчәнлек буенча, бу юнәлеш буенча нинди эшләр башкарасыз? Безнең туган телебез, татар теленең үзенең бай тарихы бар. Безнең Болгар чорында, Алтын Урда чорында, Казан ханлыгы чорында һәм аннан соңгы дәверләрдә язылган әдәби җәүһәрләр, алар искиткеч бай һәм гүзәл телдә язылганнар. Һәм инде менә шу әсәрләрне өйрәнү, аны халыкка җиткерү эше дә инде ул тел елында иң актуаль мәсьәләләрнең берсе булып торырга тиеш дип уйлыйм мин. Инде безнең менә узак еллар үзебезнең журналда Юсуф Баласагуниның Кутату билек исемле әсәре басылып килде. Бу әсәр моннан 1000 ел элек язылган. Һәм инде Ходай насыйп итсә, бәлки менә шушы туган телләр елында безнең татар телендә моннан 1000 ел элек язылган шушы әдәби җәүһәрне китап буларак та укучыларга ирештерү насыйп булыр. Кутату билек әсәренең сезнең башваткыч тапшыру белән дә уртаклыгы бар. Ул да булса, бу әсәр тоташы белән мәкаль әйтемнәргә тиң гыйбарәләрдән тора. Һәм ул шигъри юллар белән язылган. Уеныбыз алга таба дәвам итә. Өстән аска 8нче сан, 7 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк булыр. Бу гарәп сүзе. Җыентык, альманах яки инҗе тагын. Мәҗмуга. Мәҗмуга һәм ул җавап дөрес. Безнең Мирас журналы гомумән махсус саннарда чыгарып килә. Узган ел халкыбызның мәдәниятен торгызуда, саклауда зур эшләр башкарган Яңарыш фонды белән берлектә Зия Утрау каласы шәһәре һәм Болгар музей-тыйлыгына багышланган махсус саныбыз дөнья күргән иде. Быел телләр һәм милли бердәмлегебезгә багышланган тагын бер махсус саныбыз басылып чыкты. Ансыз сер шуңа керәбез, ачып бетермибез, бәлки киләчәктә әле тулырак сөйләргә насыйп булыр. Бәлки бу серләрне әле шушы журналны укыган тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз үзләре журналдан укып белерләр, Алла бирсә. Сулданыңга 12нче сан, 5 хәрефтән торган сүз, шәш, каш каралта торган буяу. Линар әфәнде тимәгә басып өлгергән иде шул Фирдәүс әфәнде. Сөрмә. Сөрмә, җавап дөрес. Бу балны без Линар әфәнде сезгә тапшырабыз. Безнең татар хатын-кызлары элек-электән чиста, пөхтә булып йөргәннәр бит инде. Инде матур киенеп, бизәнеп йөргәннәр. Шуннан да менә бу чисталык, пөхтәлек, матурлык безнең татарыбызның, татар халкыбызның иң төп билгеләренең берсе. Безнең инде журнал Татарстан Республикасының төрле музейлар белән хезмәттәшлек итә. Һәм әйтәсем килә, безнең менә Татарстан Республикасында Казан шәһәрендә һәм инде районнарда шактый бай фонды булган музейлар бар. Һәм менә шушы музейларда да инде музейларны да без инде күп дәрәҗәдә күрсәтергә тырышабыз. Аларда менә шушы хатын-кызның бизәнү әйберләренә бәйле чулплар, хаситәләр, күлмәкләр, яулыклар һәм башка төрле кызыклы экспонатлар саклана. Алар да безнең мирас. Без аларга да игътибар итәргә тиеш. Менә шушы бай мирасны без инде фотога төшереп, аны үзебезнең мирас журналында даими рәвештә чыгарып барабыз. Булар да безнең затлы һәм зауклы мирас. Буларны күрәсез килсә инде, әлбәттә, безнең мирас журналын укыгыз. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Менә шушы авыр сорауга без сезнең белән килеп җиттек. Һәм шунысын әйтеп китәргә кирәк, авыр сорауга җавап тапкан уенчыбыз 2 балл иясе булачак. Өстән аска 4нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Каспий диңгезенең борынгы исеме. Хәзәр. Хәзәр. Линар әфәнде Хәзәр җавап дөрес һәм игълан иткәнемчә 2 балл тапшырам үзегезгә. Хәзәр диңгез дип атала. Сөйләп китегез. Чөнки монда инде кайчандыр безнең борынгы бабаларыбызның дәүләте Хәзәр каганаты булган. Менә ошо Хәзәр каганатыннан инде күчеп калган диңгезгә Хәзәр дигән исем. Һәм ул соңрак инде Каспий дип атала башлаган. Безнең мирас журналының күптән түгел басылып чыккан бер санында, менә шушы Хәзәр дәүләте турында бик яхшы бер мәкалә басылып чыкты. Димәк, бу мәкаләне сез эзләп табып укырга тиеш. Рәхмәт.
Muhterem oyuncular, менә әлбәттә бит инде сезнең журнал Татарстан халкы тарихы белән генә шикләнеп калмый, шулай бит. Башка татарлар яшәгән төбәкләрне дә барлау, шушы җирләрне иңләү белән дә шөгыльләнә. Архивларда күпме актарынып утырырга кирәк бит инде буларны барлар өчен теге барып күреп кенә белми торган җирләр булырга мөмкин. Менә бу юнәлештә нинди эшләр башкарасыз? Әлбәттә, татар халкы яшәгән мәйдан киң, җир шарында. Без инде шулай ук Татарстан белән генә шикләнмибез. Безнең авторларыбызның географиясе шактый киң. Монда инде без үзебезнең башка чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез белән дә хезмәттәшлек алып барабыз. Безнең менә Финляндиядә, Германиядә, Кытайда, Казахстанда, Үзбәкстанда һәм әлбәттә инде Төркиядә үзебезнең авторларыбыз бар. Алар инде шушы җирлектәге татарларның шушы төбәккә күченеп китү тарихларын, аларның анда ничек кәсеп итүләре, ничек мәдрәсә ачулары, ничек гыйлем бирүләре, ничек тәрбия итүләре турында инде даими рәвештә яктыртып барабыз. Менә журналыбызның киләсе санында инде немец галиме Себастьян Секлинскийның Тукай турындагы мәкаләсе басылып чыгачак. Һәм нәрсәсе кызык һәм башкаларга үрнәк, Себастьян Секлинский ул немец галиме булса да, татар телендә бик иркен һәм яхшы сөйләшә һәм яза. Ул безгә мәкаләләрне Германиядән татар телендә җибәрә. Бу күп галимнәр өчен үрнәк. Бу чит илләрдән тыш, безнең менә Россиянең хәзер татарлар яши торган төбәкләр, ул борынгы татар җирләре, Кырым булсын, Әстерхан булсын, Себер булсын, Урал төбәкләре булсын, безнең милләттәшләребез борынгы үз җирләрендә яшиләр. Шуңа күрә Линар инде тыйнаклыгын әйтеп бетермә, Линар безнең гарәп имласын, гарәп графикасын яхшы белә. Шуңа күрә без авторлардан гына материаллар көтеп утырмыйча, Линар безнең архивларда һәм университет китапханасының сирәк кулъязмалар бүлегендә дә үзе эзләнеп, үзе чыгынакларны табып, аларны журналда нәшер итерлек дәрәҗәгә җиткерә. Менә бит, әйткәнемчә, бик зур эшчәнлек, бик зур эш алып барыла шушы тарихны өйрәнү, эзләнү юнәлешендә. Мөхтәрәм кунакларыбыз, шуны гына әйтәм, үзегезгә эшләрегездә зурдан-зур уңышлар гына бар дик. Сулдан уңга 6-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. Габдулла Тукай Мәхмүд Галәүгә кем дип эндәшкән? Ленар әфәнде? Мәрҗән. Мәрҗән дип эндәшкән ул, һәм бу җавап дөрес тә, бу балда сезнеке дә. Мәхмүд Галәү Шиһаб Мәрҗәнигә туган тиешле. Шиһаб Мәрҗәнинең бик яхшы мәгърифәтле икенесе була. Аның берсе Садретдин, берсе була Галәүетдин. Инде менә безнең атаклы язучы Мәхмүд Галәү, ул шушы Шиһабетдин Мәрҗәнинең бер туган энесе Галәүетдиннең улы була. Шуннан аның Галәү фамилиясе килеп чыккан. Инде революция кадәрге татар матбугатында ул үзен Мәхмүд Мәрҗән дип язган. Ленар әфәнде, шул чаклы сөйлисез, мәгънәле иттереп, тирән иттереп, ялгышмасам сез бу шәхесләрнең якташы да түгелме соң әле? Мин үзем Арча ягыннан, инде Ташкишу авылы, ул минем туган авылым Яңа Киштән ярак түгел. Һәм миңа шушы мәгърифәтчеләрнең язмышы, тарихы бик тә кызык. Әйе, мөхтәрәм, Шиһабетдин Мәрҗәнинең Әтнәрәне Комыргыжа авылында музейы да бар. Мәрҗәни йөрәгегездә, гомумән без татар булганбыз икән, татар шәхесләре белән, мәгърифәтчеләре, шагыйрьләре белән горурланып яшәргә тиешле. Алга барабыз, өстән аска 3-нче сан, 3 хәрефтән торган сүз. Тикшеренү, өйрәнү нәтиҗәсендә тупланган белем bir сүз белән генә атала. Фирдәүс абый, фән дип атала, һәм җавап дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Менә фән дигәннән безнең бит әле хезмәткәрләребез дә, авторларыбыз да, алар фән кешеләре. Зур галимнәр, менә элекке чорда, мин эшләгән чорда, шул Фулин Мусин әйтеп киткән идем, филология фәннәре докторы, шулай ук зур галим, гарәп теле белгече Әнвәр Хәйри, уларны театр белгече Хәнүз Махмутов, Хәнәфи Бадыков
кебек зур галимнәребез һәм менә мәшһүр язучыбыз, тарихи романнар авторы Муса Хабибуллин да безнең журналда хезмәт куеп киткән шәхесләр мирасны фәннән аерып карап булмый. Чөнки мирас безнең тарихыбызны фәнни нигездә, әмма укучыга аңлаешлы һәм җиңелрәк укылырлык булсын өчен фәнни популяр телдә бирә, һәм бу инде редакция хезмәткәрләреннән күп хезмәт сорый. Авторлардан килгән материал әле турыдан-туры журналда басыла дигән сүз түгел. Әле аның өчен редакциялау мәсьәләсендә дә һәм шулай ук аны теге матбугатка әзерләү мәсьәләсендә әле безнең хезмәткәрләребез зур хезмәт куялар. Аннары безнең авторларыбыз галимнәргә түгел, бит инде менә хәзер соңгы елларда төбәкчелек хәрәкәте, краеведение шактый активлашып китте. Һәр авылда, һәр төбәктә, мәсәлән, Красноярский крайна, мәсәлән, бер авылда шушы төбәкнең тарихын өйрәнүче кеше бар икән, ул кызыклы фактлар китерә икән, инде бераз яза белә икән, ул да безнең автор була ала. Шулай ук Мәскәүдә булсын, анда Петербургта булсын, яки инде анда Башкортстанда булсын, авылларда булсын, инде бераз тарих белән кызыксынган кеше, төбәк тарихын өйрәнә алган кеше дә безнең авторыбыз була ала. Безнең журнал ишекләре һәркем өчен дә ачык. Менә без Мәрҗәнине искә алып киттек, аңа шактый гына урын бирдек. Чынлата Мәрҗәни зур галим, дин шиклесе, әмма безнең бит әле Исхакыйбыз бар. Менә Исхакыйның әсәрләре Лена Гайнанова әзерләвендә безнең журналы шок кайтты, әле томнар булып чыкканчы безгә вузларга керүче студентларның, абитуриентларның әтиәниләр киләләр гызыр белән мәктәпләрдә укучылар менә бер кая тапмый, сездән генә басыла икән, биреп торгыча безнең журналны дип, менә Исхакый әсәрләрен кайтаруда Мирас журналының һәм шул ук Лена Гайнанованың, Галимә Лена Гайнанованың өлешен билгеләп үтәргә кирәктер. Хезмәтегез зур, шуннан да зур мирас алып килә. Бу эшләрегездә зур уңышлар монсы бер, икенчедән менә шулай төбәкне өйрәнүче яңа авторлар тагын да туып торсын, мирасыбызны тагын да барлауда зур эшләр башкарырга ярдәм итсен үзегезгә. Без шул арада алга таба дәвам итәрбез. Сулдан уңга 11-нче сан 4 хәрефтән торган сүз булыр. Бер сүз белән генә атарга кирәк. Язу карасы ничек атала, Ленар әфәнде? Кара дип атала, җавап дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Бик кызыгына башлаткычыбызны шишәбез, ләкин шул арада бераз гына тукталыш ясап, кемнең күп бал җыганын игълан итеп алырга кирәктер дип саныйм мин. 2 бал иясе Фирдәүс Зариф. Өнҗи Хөсәенова 5 бал. Һәм 9 бал иясе Ленар Гыбайдуллин. Уеныбыз алга таба дәвам итә. Сулдан уңга 13-нче сан 5 хәреф. Казан ханлыгы чоры шагыйре. Шәриф, Кол Шәриф. Бу чиракта җавап дөрес түгел. Төймәгә басырга кирәк, Ленар әфәнде. Җавап? Чалгыз җырау. Чалгыз җырау, җавап дөрес. Бал сезнеке. Безнең татар халкында да, шул исәптән казах халкында һәм үзбәкләрдә дә шушы чалгыз җырауны өйрәнәләр. Һәм әлбәттә инде аның иҗаты күпмедер дәрәҗәдә безнең Мирас журналында да яктыртылды. Һәм инде яңа шушы шәхескә бәйле яңа фактлар ачыклана калса, без аны әлбәттә бастырачакбыз һәм үзебезнең укучыларга җиткерәчәкбез. Казакларда җырау айту дигән гыйбарә дә бар, шул җырауга бәйле рәвештә килеп чыккан ул уртак мирас дип әйтегез. Менә хәзер берәр сер җырау айтып җибәрсә, күңелләр тагы да күтәрелеп китәр инде әлбәттә. Фирдәүс абый, кул белән үреләсез бу китапка, әллә сездән бер иҗат җимеше көтәргәме? Әйе, чөнки инде язучы булгач, Әйдәгез. Нәрсәдер укып китү кирәктер. Шәп булыр иде. Бу әкият жанрында язылган. Бу вакытта патшалыкта кризис иде. Шуңа туйны артык күпше үткәрмәскә булдылар. Патша киленнән күзен алмады. Бәхете бар да соң, дип уйлап куйды ул төпчек улы хакында. Нинди гүзәлне эләктергән. Кызганыч, бер нәрсә дә булса, кризистан котылырлар иде. Менә Василиса гүзәлкәй биргә чыкты. Ун кулын селтәп җибәргән иде. Сарай янында ярлары кисәлдән булган сөт елгасы барлыкка килде. Onlar сул кулын селтәде һәм елгада алтын аккышлар иза башлады. Патша барлык сырларны иткә озатырга кушты.
Халық ой буй ит ашап, süt içti. Әмма ирта уңмаса киш уңмас, киш уңмаса хиш уңмас дегендей, ул жайны патшалыкка корылык келди. Süt елгасы кипти, кисел ярлар яргаланып катты. Алтын акышлар чит-илләргә бурычны түләүгә китте. Патша улы кайгысыннан ишүгә сабышты. Василиса гүзәлкәй немец кенәзлегенә качты. Патша улын кешкә айнытып, яңадан кәләш эзләргә җибәрде. Инде халаганың бай кәләш алып кайтуын көтә. Фирдәүс әфәндегә 1 бал тапшырабыз. Фирдәүс абый тыйнак кеше булганлыктан үзе әйтмәде, шуңа күрә мин әйтеп үтәм. Ул әле гыйбарәләр дә яза, 10 елдан артык аның гыйбарәләре матбугат битләрендә басылып килә. Менә бу гыйбарәләрнең берничәсен сез булса да укып китегез. Әлбәттә, хәзер. Рәхим итегез. Кеше шиксезлектән килә, шиксезлеккә китә. Гамәлләре исә я җәннәткә, я тамукка илтә. Бала сабыйлыгы гөнаһсыз, картлык сабыйлыгы хилафсыз. Яшьлекнең көзе, картлыкның язы булмый. Тузлы су, агач, көнчелек бәхет тамырын кырыта. Башкаларга акыл бирер өчен, күпне кичерергә, үз-үзеңә акыл бирер өчен гыйбрәт ала белергә кирәк. Менә шушы гыйбарәләрне тыңлаганнан соң тагын да бер кат уйлап куясың да, Фирдәүс әфәндегә бары тик әфәрин дип кенә әйтәсе килә. Әфәрин дип кенә калмый әле. Башваткыч тапшыруыннан 1 балны тапшырып үтик әле. Уен алга таба дәвам итәрбез. Өстән аска 9-нчы сан 7 хәреф. Саратов. Фирдәүс әфәнде? Сарытау. Сарытау җавап дөрес. Ижау дейбіз, ижевіз қоласын. Башқа төбәкләрнең дә безнең теге тарихи атамалары, безнең тарихыбыз белән бәйле Себерне, Төмән инде ул гаскәри берәмлек, ул 1000 кешелек гаскәр берәмлеген аңлата. Шуңа күрә тарихны алып карасак, анда әле татаризлар ята, безнең борынгы бабаларыбыз эзләре. Буларның барысында Мирас журналы матур итеп яктыртып килә. Буларның һәммәсендә сез шушы журнал битләреннән эзләп таба аласыз. Сулдан уңга 14-нчы сан 5 хәреф. Газета журналларга акча түләп язылу. Ленар әфәнде? Абуне. Абуне җавап дөрес, бал сезнеке. Журналның тиражы хәзерге заманда чагыштырганда Аллаһ шөкер дип әйтергә була. 2000-нән артык тираж белән чыга. Теләсә кайсы укучы, өлкән булсын ул, мәктәп укучысы булсын, студент булсын, миңа калса шушы безнең Мирас журналын укып, үзенә кирәкле мәгълүматны таба ала дип уйлыйм мин. Иң мөһиме кызыксынсын, битараф булмасын. Хәзер бит инде яшьләр интернет киңлекләрендә. Шуңа безнең Мирас журналының сайт эшләп килә. Сайтта төрле кызыклы тарихи материаллар, шулай ук күренекле әдипләре безнең әдәби әсәрләре, сәнгать һәм башка өлкәләргә караган материаллар урын ала. Һәм шулай ук шулар белән бер рәттән Ләбиб Лерон, Фирдәүс Зарифуллин, Рәдиф Сәгъди, Марат Закир, Рүзәл Мөхәммәтшинның айрым блоглары да бар. Һәм менә яшьләр, студентлар үзләренә кирәк мәгълүматны безнең сайттан кирип таба алалар. Шулай ук социаль челтәрләрдә ВКонтакте, Одноклассники, Facebook һәм Instagram аккаунтында да безне табып языла аласыз. Димәк, безнең Мирас журналы заман белән бергә атлый. Кемнең кулга тотып укыйсы килә, журнал алыгыз, ә кемнәрнең инде журнал укырга вакыты юк, интернет киңлекләре сезгә ярдәмгә килер. Біз алға барабыз, үстән аска 14-нчы сан 4 хәреф. Бу тарихи сүз. Тарихи әсәрләрдә еш очратырга мөмкин. Бу сүзне әйткәнемчә, гаскәр сүзе. Тагын ничек әйтелә, Фирдәүс абый? Алай. Алай! Җавап дөрес, 1 бал сезнеке. Дәвам итик алга таба. 19-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз. Итек эчендә исән калган герой. Инҗе, туташ. Идегәй шул чаклы. Аптырап кына җавап бирмәкче булып кына торасыз. Тулайым тутырып әйтегез. Бу идегәй һәм җавабы дөрес. Үстән аска 15-нчы сан 5 хәреф. Исеме кирәк. Галим.
исламият білгіші, тәржімәші, текстолог, Энжи Туташ. Әнуар Хайри түгіл? Әнуар Хайри түгілмі деп менен сұрамағыз. Әнуар Хайри бұл деп жауап беріңізді. Мен міне бұл балыны сізге тапшырамын. Татарстанның атқазанған мәдәниет қызметкері, Татарстанның атқазанған фән эшлеклесе Қайым Насыр исемендәге премия лауреаты Әнуар Хайри. Алдарақ әйтеп өткен едім, Әнуар Хайриның біздің редакцияда эшләп кетуін, ол бір ара біздің Мирас журналында баш мөхәррир урынбасары болып эшләп ала, һәм бик күп яткәрләрне біздің Мирас журналыша кайтарда аның өлеше шактый зур. Сулданыңға 16-шы сан, 3 хәреф, металл ақшаның герб түшкән яғы. Ленар әфәнді? Пул. Туры килә кебек. Ләкин бұл шырақта жауап дұрыс түгел. Аның иләк яғы бар, һәм... Күн? Күн әлбәттә, жауап дұрыс. Бір бал сезнеке. Біздің Мирас журналының менә узган елгы бір саны әтрәш укуларына багышланды. Әтрәш укуларында, нәкъ шу әтрәш укуларында Булгар татар тәңкәләренә багышланган бик кызыклы мәкаләләр бастырып чыгардык без монда. Инде билгеле булганча археологлар һәм шунда яшәүче җирле коллекционерлар менә шушы Булгар татар тәңкәләрен туплыйлар, аны өйрәнәләр һәм инде саклыйлар, әйтергә кирәк саклыйлар һәм инде фәнни мәкаләләр язалар. Барда безнең нумизматик мираста безнең бай мирасыбыз, кадерле мирасыбыз. Һәм инде алар турында күбрәк белергә теләсәгез, әлбәттә, безнең мирасны укый аласыз. Үстән аска 18-нче сан, 4 хәреф, синонимы кирәк. Шук. Фирдәүс әфәнде? Шаян. Шаян җавап дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Безнең татар халкы шактый юмор көлкегә бай милләт. Инде менә монда без алда әйтеп киттек Мәхмүд Галәүне. Менә Мәхмүд Галәү ул инде Оренбург шәһәрендә Кармак дигән сатирик журнал чыгарган кеше. Инде безнең менә Ялт-Йылт дигән элеккеге бик яхшы журналларыбыз бар. Булган. Инде алардан да берникадәр үрнәкләрне алып бастырабыз, чөнки инде булар да яхшы мирас. Инде әйтергә кирәк, һәр заманның үзенең көлү объекты булган. Бу заманда инде күбрәк көлгәннәр наданлыктан, ахмаклыктан, тәртипсезлектән көлгәннәр. Инде башка дәвам итеп. Әле шул Шаян мираста әле безнең күп кенә тарихи шәхесләр эзләтелгәндә, алар белән бәйле Шаян вакыйгалар да бәян ителә. Ярый, Сәхифәне Ләбиб Лерон алып бара. Сәхифәне Ләбиб Лерон Шаян мирасын укыгыз һәм рәхәтләнеп, елмайгыз, көлегез. Бергә көлербез. Әйе. Сулданыңга 17-нче сан, 5 хәреф, аннан шипта язу каләме ясаганнар. Бу нәрсә бу? Ленар әфәнде? Камыш. Бу камыш, җавап дөрес. Бу балны без сезгә бирәбез. Журналыгызда тагын кемнәр хезмәт куясының? Менә Ләбиб абыны искә алдык, сезне беләбез. Тагын кемнәр бар? Дүртегез генә эшләп ятмыйсыздыр бит безнең мираста. Журналыбызда шулай ук тагын бер мөхәррирбез Ләйсән апа Данилова хезмәт куя. Аннан соң инде журналның дизайнеры һәм биткә салучы Алмаз Фәйзуллин. Аларга ялкынлы кайнар сәламнәребезне җибәреп калабыз. Сәламнәрне җибәреп калабыз. Сәламнәрне кабул итеп алганнардыр. Мин иҗади коллективка килеп эләктем һәм шуның белән мин бик бәхетле. Мин аларның төрле киңәшләрен һәр даим ишетеп торам. Шуның өчен аларга бик зур рәхмәт һәм шушы Безне генә мактама әле. Әйдә үзенең берәр шигырын укып кит. Эй, шәп булыр, Фирдәүс абый, минем авыздан тартып алдыгыз шушы фикеремне. Әйдә яңгырат әле берәр шигырыңны. Сезгә хәзер күптән түгел генә язылган бер шигырны укып китәм. Әйдәгез. Сиңа тикле. Синең миңа бар дөньяны бүләк итәм диеп очып йөргән мәлең. Киләчәккә ах яллар, зур өметләр әлдән әле. Яратуың белән тоташ чәчәк бәйләмнәре. Ә югыйсә бу сөйдән башың әйләнмәле. Миңа йолдыз кирәк дисәм, 1-2-не, 3-не. Каян алдың бар җиһаннан мине яклар көчне. Сиңа тикле күңелемдә яра иде меңәрләгән. Катырак бул тормышта дип үз-үземне мең әрләгән. Мин егылыр шиктә идем сиңа кадәр. Сулар һавам бетәр иде очрамасаң әгәр. Синең миңа бар дөньяны бүләк итәм диеп очып йөргән мәлең. Ә мин исә сине яратудан куркам әле.
шушы шигырьне тагын да алга таба дәвам итә. Нәрсә булып бетте икән бу шигырь дип. Азагын беләсе килә. Әнәк та шушы мизгелдә без бары тик икенчегә бер бал гына тапшырып үтәбез шушындый мотор иҗаты өчен. Чираттагы сорауга күчик. Сулдан уңга 20-нче сан 6 хәреф. 6-нчы көмешче ювелир. Фирдәүс әфәнде? Зәркән. Зәркән туры килә һәм җавап дөрес. Бу бал сезнеке. Игътибар белән тыңлыйбыз. Үстән аска 17-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мәгърифәтче галим Каюм Насыйри хикмәтләрендә төшеп калган сүзне табарга кирәк. Язу кулның теледер, нәрсә күзнең илчеседер диләр. Каләм. Каләм әлбәттә. Һәм бу балды без сезгә тапшырабыз, Фирдәүс абый. Biz инде башлаткыч тапшыруын шишеп битердек дип әйтәсем килә. Һәм инде әлбәттә кемнең күп бал җыйганын игълан итәр мизгелләр килеп тә җитте. Инҗи Хөсәенова белән Фирдәүс Зарифның баллары тигезләшеп 9 бал булдылар. Аларга бер алкыштан җибәрик. Инде уеныбызның җиңүчесе 12 бал иясе Ленар Гобайдуллин. Мин сезне бүләк киштәсе янәшәсенә чакырып талам. Бәнҗә рәхим итегез. Әйдәгез. Шар кузгалып китте һәм ул килеп төшә 4-нче санга. Без шушы матур гына бүләгебезне сезнең кулларга тапшырабыз. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт. Барлык якыннарыма, остазларыма, иҗатташларыма һәм мине белгән барлык кешеләргә зур сәламнарымны җибәреп калам. Фирдәүс абый, бу шар сезне күптәннән көтәм. Рәхим итегез янәшәмә. Әйдәгез әле. Сезгә дигән бүләкне дә эзләп табыйк. Бүләккә елмайып булсын әле бергә. Менә белмим инде хәзер аттырып карыйк. Шуны теләп калдым инде. Әйдәгез. Шар менеп китте. Шул якка таба бара ул үзе. Әйе. 6-нчы сан. Шәй кайнаткычны сезнең кулларга тапшырырга рөхсәт итегез. Бик зур рәхмәт. Без бик катлаулы чорда яшибез. Шушы катлаулы чорны бер һәм бердәм милләт булып, телебезне, милләтебезне һәм җөмһүриятебезне саклап узарга һәм бергә бердәм булып яшәргә насыйп булсын. Амин. Шуны теләк. Ленар әфәнде, әлбәттә инде уенның җиңүчесе буларак сезгә шарлар аттырып тормаска булдым мин. Үзем сайладым менә шушы үз пешергечне һәм үз кулларым белән башваткыч тапшыруыннан сезгә тапшырамын. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт. Мин сезгә супер уен тәкъдим итәргә тиеш. Мин үземнең бу очракта бәхетне сынап карарга телим әле. Сез бу очракта бәхетегезне сынап, супер уенда катнашырга теләк белдерәсез. Теләк белдерәм. Әгәр дә сез мәкалне беләсез икән, менә шушы бүләк һәм менә шушы автомобиль арча якларына кайтып итәчәк. Ә инде белмәгән очракта Мин риза. рәхим итегез. 1 минут вакыт киттек. Бу әйтем, Ленар әфәнде. Татар халкындагы әйтем. Үтер бар, игътибар итегез, нукта бар. Ярты минут узды. Beş sekund, 4, 3, 2, 1, vakit çıktı. Ленар әфәнде, сездән җавап көтелә. Вариантлар бармы? Ниндидер сыйфаты кешенең. Шундый кеше, шушы дип китәдер дип уйлыйм инде. Шундый дип уйлыйсыз. Тәгаен генә җавап. Тәгаен генә җавабым юк. Җавабыгыз юк. Җавапны сезгә күрсәтәбез. Рәхим итегез. Маймыл кеше ни эшләсә, шуны эшли дигән
Әйтемейді бұл, Ленар әфәнді не қызғаныш, сіз бүгін супер ойынны ұтмадыңыз. Ләкин шулай да сіз ойынның жеңушісі һәм бұл алқышлар сізге. Мен бұл ойында қатнашыма бик шатмын. Инде біздің татар халқы айта кәжесі түгел мәздәге қызық деп айта. Инде өзімді сынап қарар үшін, өзімді білдір үшін бұл меңа бик тә кереклі болды. Рәхмәт, баш ватқыш тапшыруын ұйыштырушыларға, ТНВ телерадио компаниясына зур рәхмәтімді білдірем. Өзімнің яңа кешет ауылында яшәүче әти әниеме, шулай ук яңа кешет ауылында һәм иске кешет ауылларында кемнәр мине белә барысына да, һәм инде шулай ук Арчада яшәүчеләргә, минем туганнарыма, гаиләмә, һәм инде остазларыма, укытучыларыма барысына да кайнар сәлам юллыйм. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген башватқыш тапшыруында безнең Мирас журналы журналистлары булдылар. Аларга бар тик бер генә теләгебез, тиражлары артып торсын, укучылары күп булсын һәм алга табада башватқыш тапшыруында кабаттан очрашулар насыйп булсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.